Мындагы номерга булдым. Сәлам, ассаламу алейкум, рахматуллаhi баракат, дуслар, хәлләр, мәлләр. Бүген 15 октябрь 2025 ел. Наконец-то руки дошли, сейчас калькуляция ясадым. Сразу в уме не знаешь. 473 ел тому назад, 473 ел булган, как Иван Грозный Казанны алган. Иван Грозный Казанны алганына 473 ел булган. Безнекеләр оттырган теге проиграть иткән, сынган вакытка безне ата-бабаларыбызны 473 ел булган. Ул дигәне 473 ел без куллыктабыз. 473 ел безне урыслар сигеп бара. 473 ел сигелүдә яшибез. Понимаете? Без моны чит илдә яшибез. Безгә кирәк түгел җирләрдә яшибез. Үзебезне дәүләттә яшәргә без имкан эшләргә могли бы, но юк. Күрәсезме? Без моны йөрибез, сигенеп, как говорится, грубо говоря, по другим странам. Шуларга теге көнне мин эфир алып бардым, ТикТокта да алып бардым, ютубта да. ТикТокта гына не смогу вытащить. ютубка кирип карагыз. 3 сагаттан артык сөйләдем, максимально репост ясагыз, менә шулай. Шул бөтен 1552 ел турысында да шуларга атап ясадым ул эфирны и вообще инде эфир ясадым. Короче говоря, Башкортстан менән Татарстан азат булырга тиеш. Нәрсә булса да, ничек булса да. Безнең гомеребездә буламы ул, потом буламы. И еще призадумайтесь, 473 елда, я тоже в эфире говорил, сколько поколений у нас поменялось, и мы не смогли разрушить это московское дерьмо. Шуның өчен безнең кулыбыздан шул әйбер килергә тиеш дип ышанам мин шуларга. Чөнки без 21 гасырда яшибез. 21 гасырда яшәгән халык уже акыл белән без эштә торырга тиешбез. Нәрсә өчен алар безгә кирәк дигән сорауга без җавап табарга тиешбез. Безгә алар кирәк түгел. Мескенлекне безгә китерде алар. Урыслар безгә мескенлек китерде. Бу дөньяда да теге яшәргә без теге достойный булырга тиешбез. Ә без недостойный яшибез. Теге минем кебекләр чыгып китте, терпилалар эштә калды. Поэтому всем терпилым обращаюсь. Башкортстан менән Татарстанга, чтобы сез әзгенә призадумываться должны, что сез урыслашып беткәнсез, маңкуртка әйләнгәнсез, маршага әйләнгәнсез. Шуның өчен сезгә хәзер менә 15 октябрь 2025 ел мин сезгә менә шул нәрсәне тагын да әйтәм. Блять, уяныгыз. Хайван төсле яшәмәгез, блять. Сугышка бармагыз. Украинларны үтермәгез, блять. Үзегез үлмәгез, нахуй. Күтегезне кысып шунда утырыгыз, хотя бы. Или безне юлга басыгыз, блять. Мәскәүне сигер өчен, блять. Мәскәүне югалтыр өчен. Менә шул гына сезгә. Сезгә бу ничектер белмим. Аллаһ Тәгаләдән ничектер сезгә килергә тиеш бу нәрсә. Минем уже сүзләрем юк, нәрсә әйтергә дә. Ничек сезне үзем ягыма чакырырга. Сез аңламыйсыз, кутакны да аңламыйсыз сез. Вообще, давайте. Жүнле кешеләргә исән сау булыгыз. Калганнарга кутагым куйганмын.